Узган ял көндәрендә Баймак районында канатлы ат республика фестиваленең 4нче этабы үткәрелде. Быел 7нче тапкыр оештырылган был сара Башкортстанның 12 районы, шулай ук Силәбе, Ырымбур өлкәләренең ат спорты һөйүчләрен җыйды. Баймак районы йылкы малы, меңге, сабыш аттарын үстерү традицияларын һаклаган төбәктәрнең береһе. Урында шәхси хуҗалыктарда гына 20 мең баш аҫралһа, Рәсәй, халыкара һәм Европа кимәлендәге ярыштарда беренче урын алган Ак ял, Малай, Граф, Сынык кушаматлы аттар тап Баймак ерлегендә үстерелгән. Төбәктә башкорт токымлылары гына түгел, ирәндек токымлы аттарда һаклауга ла зур әһәмият бирелә. Яңа Сынокман беренче килдем. Шуңа яңарак чемпионат Европа малдык Найзиков барып кайттым, онда беренчесini алдым. Мен 3нче класстан бери аттан төшкән юк. Шуга ла ошо як төбәктә бер ат спорты комплексы, ягъни ипподром төзү ул заман талабы ти белгестәр. Әле буласак объекттың урыны билдәләнгән. Ул төрле кимәлдәге ат ярышларын узгару өчен бөтә шарттары булган комплекс буласак. Яңынан ат ярышы комплексы буласак ул. Бүгенге көндә проект бар, экспертиза үтеп атабыз. Без зур рәхмәтлебез үзен хөкүмәткә. Был төбәктә атты үстерергә тиешбез, ат үсергә тиеш, ат ярышлары үсергә тиеш. Быел Баймактар Кыргызстанда үткән күсмә халыктарның бөтә дөнья уеннарында янә катнашып, 12 команда арасында 5нче урын менән кайтты. Бүләккә командага бердәм форма тапшырылган. Фестивальдә ылак командаһы күрһәтмә уеннары менән дә чыгыш яһана. Киләсәккә лә пландар күп дип әйтергә була инде. Киләһе ел инде чемпионат мира үтә, шунда ла сакырдылар. Күсмә халыктар уеннары Турцияда үтә. Шунда ла сакырдылар инде, Алла бирһә, килеп сыкка барырга тырышабыз. Бик күп профессионалларның уеннарын күреп кайттык инде. Шул күбегә бунда дәрес булды, ничек уйнарга. Без бу уенда көчле команда Үзбекстан менән асраштык. Аларның бик уеннары һәйбәт инде шул. Бик көчле команда булды. Ат ярыштары өчен командаларга 11 заезд билдәләнде. Һәр бер дистанцияның үз призы булдырылды. Иң югары бүләк красавица кушаматлы атка эләкте. Уның хуҗаһына райондың Хөсәйнов фермер хуҗалыгы тай бүләк итте. Күмәк кеше катнашлыгындагы мавыктыргыс сара ат сабыштары һәр һабантуйдың биҙәге. Баймак ерлегендә бындай ярыштар ел дәвамында үткәрелә. Гөлнур Ишбулатова, Хайдар Көмешбаев, Римьян Турин, яңылыктар хеҙмәте.